Агымдагы елда җыенда халык спорт уен комплексы алырга карар кабул итеп, бу җәһәттән республика, муниципаль район хакимияте бюджетыннан средствалар бүленгән. Шулай ук халыктан, иганәчеләрдән акча җыелган. Программа чикләрендә алынган укучылар өчен заманча хоккей тартмасы, спорт белән шөгыльләнү өчен төрле җиһазлар Ишкар урта мәктәбе янына урнаштырылган. Гомумән биредә балалар сәламәтлеген ныгыту, спорт белән шөгыльләнү өчен бар шартлар да булдырылган. Безнең буын хоккей уйнап, лыжада шуып, конькида шуып үскән буын. Элек погодада, табигатьтә булай булмай торган иде. Без как көзге каникул, елга да боз туңа, 15-20 градус суык, елга дагы боз көзге кебек булып туңа торган иде. Шунда уже конькиларны эләктереп, без бөтен бала-чага авылдагы шунда ашага торган иде. Каникул биткәнче хоккей сугабыз, хоккей уйнайбыз шунда. Бу беркем тарафыннан да оештырылмай, бу спонтанный процесс була торган иде. Безнең буында, безнең ниләр, яшьләшләр бөтенесе дә конький шуа белмәгән, конькида шумаган булмагандыр. Хәзерге балалар да конькида шуының рәхәтлекләрен күрсен дип 5-6 еллар элек без хоккей коробкасы эшләгән идек инде Ишкар авылында. Безнең физкультура укытучысы Яхин Бенер Тагирович аны әйбәт итеп заливать та булды. Балалар әйбәт итеп шатланып шунда уйный торганнар иде. Ләкин бу заман таләпләренә җавап бирми торган иде. Шуңарга башка авылларда да хоккей коробкалары курып, яңаша современный итеп эшләгәннәр дигәнне ишетеп, күреп инде шушыны үзебездә дә булдыру теләге белән инде ППМИда катнашырга авылдашларны чакырдык һәм шунда катнашып, Аллага шөкер, яңа хоккей коробкасы заман таләпләренә ярарлык итеп эшләнеп куелды. Моны Алла бирсә, әйбәт итеп заливать итеп, бөтен бала-чагалар шунда уйнар, конькида шуырга өйрәнер дигән теләк бар инде. Без шушы вакыйгага бик шатбыз. Әйе, иң мөһиме майданчыклар заман таләпләренә җавап бирә. Кызларның, малайларның куанышы шексез. Тәнәфес вакытында каникуллар чорында саф һавада рәхәтләнеп уйнарга урын булды. Бу уңайдан Ишкар авыл мәдәният йорты фойесында бәйрәм тантанасы узды. Чарада муниципаль район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин катнашып, районда әлеге программа чикләрендә башкарылган эшләр белән таныштырды, изге теләкләрен җиткерде. Ишкар авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Рөстәм Нугманов әлеге проектның әһәмиятен билгеләп, авыл халкына иганәчеләргә рәхмәт сүзләрен әйтте. Ул иганәчелек ярдәме күрсәткән Дортехстрой җәмгыяте директоры Рәсүл Гыбайдуллинга, Үзәк МТС авыл хуҗалыгы предприятиесенең генераль директоры Илдар Насыровка, Газ геология җәмгыятенең участок начальнигы Армен Даниэлянга, башлап йөрүче инициатив төркем рәисе Фәүл Садрдиновка биләмәнең рәхмәт хатларын тапшырды. Спорт мәйданчыгы хоккей тартмасы булдырылуы ата-аналар, балалар өчен зур сөенеч булды. Моның өчен хөкүмәткә, муниципаль район хакимиятенә, иганәчеләргә рәхмәтебез шексез. Спорт мәйданчыгы балаларга яңа җиңүләр яуларга булышлык итәренә өметебез зур, диде үз чыгышында Ишкар урта мәктәбе директоры Илгиз Вәлишин. Майданчыклар бер вакытта да буш тормасын, балаларның шат тавышы тынмасын, аны сакласыннар, ватмасыннар дигән изге теләктә калабыз. Район Мая газетының баш мөхәррире Эльвира Гәрәева, Луиза Шарафутдинова, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.